Гармоныңы алған шақта, көзлеріме еш келе, үздіріп ойнап жіберсен, көңілге мұң сибіле. Эй, гармон, гармон, достым, қозғаттың керегімні, уятсаң да сен жанымны, үзмәсі өзегімні. Гармон түймелері бойлап, егіре бармақларың, үзләсәм да ғымрым бойы, сендейіне таба алмадым. Дәртлендірді гармон мұңы, табырға зор бәхітні, өз жерімдә сенің білән, сақларға мәхәбәтні. Роза ханым, яш чакларын, Наил абы белән танышкан вакытларын искә алганда, күзләре нурланып яшләнеп китә. Наил белән без зур сынаулар аша, матур тормыш юлыннан гомер көзебезгә табан барабыз, ди Роза ханым. Бераз яман су булса да, без газиз балаларыбызның ихтирамын, ихтибарын, оныклар назын күреп яшибез. Шуңа күрә дә без бәхетлебез. Гомер буе Наилемнең гармон тавышы лары ди Роза. Ата бабаларыбызның рухын, күңелебезнең байлыгын, көрлеген сакларга ярдәм итте. Гаиләбездән кайсыларыбызга читләргә китәргә туры килсә дә, Ноэльнең гармон моңы күңел түребездә урын алып, каныбызга сиңгән. Рәхмәт җаным сиңа шуның өчен, ди бүген Роза ханым һәм үзенең җырын бүләк итә.